Хөрмәтле минем яраткан тамашачыларым, бүген сезгә мин, Роза Хайруллина, сер итеп кенә тапшыруны алып баручысы, бәйрәм-бәйрәм сәламнәре юллыйм, дуслар. Чөнки бүген яраткан телеканалыбыз Туган тел телеканалы үзенең 10 яшьлек юбилей тантанасын тантана итә. Менә үзегез күреп торасыз, без әле Яшьләр сараеның залында халык җыела, барсында да сизеп тора позитив, күтәренке энергетика, кәеф. Һәм инде күзәтегез әле, карагыз әле, сәхнә, сәхнә. Үзенчәлекле бүген нинди матур итеп, бай, затлы бизәлгән, дуслар. Һәм инде бүгенге репортаж да сезнең күңелләрегездә бары тик шундый ук күтәренке позитив рух калдырыр, шундый матур күтәренке кәеф бүләк итер дигән ышанычта калабыз. Шуның өчен алдагы минутларда да безнең белән бергә булыгыз. Хөрмәтле дуслар, Туган тел телеканалының туган көне 10 яше бүген тантана итә. Күреп торасыз, Яшьләр сараенда фойеда ук безнең җыр бию ансамбле, Мирас җыр бию ансамбле үзләренең матур көйләрен безнең кунакларыбызга бүләк итәләр. Шуңа күрә, дуслар, бүген бары тик позитив күтәренке кәеф, бәйрәм рухы. Сезгә дә без экраннар аша аркылы булса да, бу матур, яхшы, супер энергетиканы тапшырабыз дигән ышанычта калабыз, дуслар. Эй, туган тел, эй, матур тел, Әткәй-әнкәйнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, Син туган тел аркылы. Хөрмәтле тамашачылар, Яшьләр сарае бүген гөрләп тора. Әлбәттә, монда матурлык тантана итә. Менә үзегез күреп торасыз, безнең нинди матур чибәр кызларыбыз безнең Туган тел телеканалының юбилей тантанасына багышланган концертка килгән кунакларыбызны каршы алып торалар. Әлбәттә, бүген безнең кунакларыбызның да кәефләре аеруча күтәренке дигән ышанычта калабыз һәм инде хәлләрегез ничек, хәерле кичләр дип дәшәбез беренче безнең бүгенге тамашачыга. Бик матур. Бик матур концерт көтеп утырабыз менә. Такой праздничный день, бигрәк вокруг вообще праздничный инде. Әйтергә кирәк, дуслар, бүген чынлап та ике республикабызда яшәгән, иҗат иткән иң-иң текә йолдызлар гына чыгыш ясаячак бүген. Һәм инде без бүген халкыбызга, гомумән туган тел телебезгә балкып, матур итеп, иҗат итеп, күтәренке кәефләр генә телибез. Туган тел, без сезне яратабыз! Дуслар, сәхнә артына сәяхәтне бергәләп башлыйбыз. Киттек! Охо, менә бит безнең генераль директорыбыз, Туган тел телеканалы генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез. Бәйрәмнәр белән. Рәхмәт. Безнең бит бүген бик зур бәйрәм. Без тамашачыбыз белән 10 ел бергә. Бик күп тә түгел, әз дә түгел. Ну, нормально гына вакыт үтте. Дулкынланасызмы? Дулкынланам, бик вообще не могу это дулкынланам. Азат Галинур улы, ә менә 10 елдан киләчәктә Туган тел телеканалын сез ничек итеп күз алдына китерәсез? Беләсезме, шулай ук. Шулай дип мин алдагы елларда да тамашачыбызга күңелләренә йөрәк җылысын гына биреп яшәргә насыйп булсын. Бүген безнең алып баручыбыз Татарстаннан килгән талантлы алып баручы Алмаз. Алмаз инде ул Инстаграм челтәрләрендә Алмаз Мирзаянов. Алмаз, сәлам. Исәнмесез, Мин, мин аңлыйм инде син дулкынланасыңдыр. Э, бик дулкынланам. Э, бик зур җаваплылык тоям үземдә һәм шуңа күрә ашкынып торам сәхнәгә. Ярый, без әле синең белән киләче алдагы минутларда сөйләшербез, әлегә уңышлар телибез. Гөлназ, сәлам, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Э, дуслар, без менә Гөлназ Фәхретдинова белән һәрвакыт сер итеп кенә тапшыру азагында көчкә интервью эшлибез, чөнки ул арыган була, алҗыган була. Беренче тапкыр алдан алдан сөйләшеп китергә Гөлназ белән, чөнки ул бүгенге тамашаның оештыручысы, дуслар. Аның җилкәсендә бик күп эш, бик күп җаваплылык. Гомумән, ничек кәефләр, Гөлназ? Настроение отличное, все идет по плану. Ярай, кичә дәвамында һәр нәрсә белән үзең ничек телисең, шулай план буенча барсын. Э, без бары тик шуны телибез. Рәхмәт. Болай чакырылган кунаклар барсы да килдеме? Все нормально, да, все. Все пришли, отличный концерт будет, Алла бирсә. Шулкадәр күңелле монда, дуслар. Мондагы энергетиканы сезгә э, биреп э, бетереп буламы, юкмы инде? Күрәсезме, кем басып тора монда? Бу минем яраткан шулай ук артистым Җәвит абый, сәлам. Әй, аныкы кешечә булмый, аның исәнләшү дә кешечә түгел. Исәнмесез. Бәйрәм белән барчагызны да. Кәефләр яхшымы, әйбә? Күз кысышларыгызга караганда, Җавит абый. Кәефләр изге, тегеләр бездә труттан дүрт, җырдан биш түзеп була, чыдап булмый. Шулай инде ул оригиналь, уникаль безнең Җавит абый Шакиров. Туган телнең 10 еллыгы, менә бүген шушы дусларны, коллегаларны күреп тагын 10 яшькә яшәреп кайтып китәбез. Аллага шөкер, юллар да сизелми, шатлык бөтенесенең йөзендә елмаю, Аллага шөкер, яз. Әйтсәләр дә авитаминоз дип, бездә андый нәрсә юк. Ох, рәхмәт, шәп. Моны менә һәрбер тамашачы үзенә девиз итеп алсын ие. Яз. Шәплек, яхшы энергетика һәрвакыт Җавит абыйдан килеп тора бит инде. Туган тел каналы энергия биреп тора. Ой, рәхмәт. Әфәрин, әфәрин, рәхмәт сезгә, егетләр, гомумән, ничек кәефләр? Рәхмәт, барысы да яхшы. Без инде бик сөенеп, бик шатланып киләбез Уфабызга, Башкортстаныбызга һәм Туган тел каналын без шушындый зур бәйрәм белән тәбрик итәбез, чыннан да, егетләр белән бик шатланып, бик зур рәхмәт сезгә, Туган тел. Бергә яшик, тату яшик. Туган көнегез белән! Бәйрәм Котлы белән. булсын! Ә әйдәгез әле, егетләр, хәзер менә Т хәрефенә багышланган туган телгә теләкләрне белдереп китик. Һәрберегездән бер сүз Т хәрефенә багышланган. Киттек. Э, мин Туган тел каналына талант телисем килә. Талантлары тагын да артып торсын. Мин телисем килә татулык. Әйе, тыйнаклык. Тәвәккәл канал булсын, Туган тел каналы. Шәп, афәрин, егетләр, сезнең инде әлбәттә теләкләрегез кабул булсын. Э, һәм инде үзегезгә килгәндә дә шундый сорау биреп китәсе килә. Гомумән, нинди яңалыкларыгыз бар? Нинди яңа иҗат җимешләрегез белән сез куандырасыз халкыбызны? Э, без тамашачыларыбызны үзебезнең концертлар белән сөендерәсебез килә. Инде менә сентябрь аенда без булабыз һәм декабрь аенда. Э, безнең безне күзәтегез, безнең белән булыгыз, концертларыбызда очрашырбыз, дуслар. Ярый. Ә менә э, сер итеп кенә әйтегез әле, егетләр, сез үзара дусмы сәхнә артында, менә теге репетицияләр вакытында, гомумән? Әлбәттә, әлбәттә. Менә егетләр, һәрберегез Юк, дуслык булмаса, э, коллектив дигән э, менә коллективта эшләве бик читен, шуңа күрә дус булмыйча мөмкин түгел. Ну, төрле вакытлар була инде, әлбәттә, теге спорда э, истина рождается диләр бит инде, шуның кебек Э, анда да дөреслек, э, дөреслекне һәрвакытта табырга тырышабыз инде. Зур урталыкны э, табырга тырышабыз. Туган тел, туган көнең белән! Менә бит! Афәрин кызларыбызның бере! Чәчәкләр, бүләкләр дип әйтеп киттек, дуслар. Менә чынлап та сезгә дә күрсәтеп китәсе килә. Менә мондый менә матур э, пакетта туган тел логотипы төшерелгән, э, туган тел дип язылган пакетта э, безнең катнашучыларыбызга әлбәттә шундый матур гына бүләкләр дә бар. Карап китим әле нәрсә икән анда. Аһа, бик матур, бик тә кешенең күңеленә ятарлык бүләк, дуслар. Кемдер басып тора, кемдер монда утырып тора. Нинди матур э, кресло дисәм, креслоның инде болай формасы матур, дуслар, э, тышы гына җитми. Ә ул сезгә бик кино килешә, сезнең монда утырып торуыгыз. Хәерле кичләр, безнең шулай ук яраткан җырчыбыз Халидә апа Бигичева. Әй, хәерле кичләр, бәйрәмнәр белән. Рәхмәт, сезне дә безнең бәйрәмебез белән котлыйбыз. Уртак бәйрәм чынлап та бүген. Кайдан килдегез? Мәскәүдәнме, Казаннан? Мәскәү, Мәскәүдән. Менә 13-е Казан идек, 14-е Мәскәү. Әле менә монда килеп җиттек. Иншалла, шөкер Аллага. Һаман юлда. Һаман юлда. Әле һаман да сез чыгышларыгыз белән безнең тамашачыларны куандырасыз, шулай бит, Халидә апа? Ничек инде, Алла бирсен, язсын, саулыкларны, сәламәтлекләрне куандырып яшик. Очрашып, җыр-моң белән бергәләшеп булыйк. Ярый. Э, уртаклашып китерсез безнең белән, бәлки, Халидә апа, менә азакы бер-ике-өч атнада нинди матур вакыйгагыз булды сезнең тормышта? Нинди яңалыкларыгыз бар? Безнең халык э, бик кызыксына, сезнең иҗатны ярата, әмма дә ләкин без сезнең турында бик аз беләбез. Беренче апрельдә Уфада идем концерт белән. Унөче Казанда, ундүрте Мәскәүдә, ә менә бүген монда. Менә безнең атна шулай үтте дә китте, күзгә дә күренми бездә. Дуслар, дәвам итәбез. Артистларыбыз белән э, якыннанрак танышуны дәвам итәбез. Монда инде безнең әлбәттә шул шулай ук яраткан җырчыларыбыз Хәсән абый Усманов һәм инде безнең э, бик оста аранжировщик Руслан Нигматов. Хәерле кичләр сезгә бәйрәм белән. Байрам белән, хәерле кич. Байрам белән. Ничек кәефләр? Просто восхитительно. Руслан, менә бүгенге тамашада э, син иҗат иткән җырлар яңгыраячакмы? Син аранжировка ясаган. Конечно, әлбәттә, әлбәттә. Кемнәр алар? Кемнең җырлары ул? Азат Вахитов үзе. Ну, былай әйтеп булмый, бик күпләр. Кая безнең Зилә апа, Хәсән абый? Зилә апа, әлбәттә, бизәнә, әзерләнә э, бүгенге чыгышка инде. Э, Былай бик яхшы һәм Туган тел каналын котлайбыз. Монда эшләгән барлык кызларды, егетләрде һәм шулай ук үзебезнең тамашачылар да барысын да котлайбыз. Э, Туган тел каналы яшәһен, үссен һәм инде 10 ел гына э, түгел, 100 ел, 200 елга җитсен. Син янымда, яннарымда чакта гына Күбәләкләр күңелемдә Хөрмәтле дуслар, Туган тел телеканалының 10 яшьлек юбилей бәйрәме дәвам итә һәм инде сезнең каршыгызда безнең Казаннан килгән тәмле, зәвыклы кунак дип әйтәсем килә, Рената Тей. Хәерле кичләр сиңа, Рената. Хәерле кичләр. Беренчедән аңлатып кит әле, Рената, ни өчен Тей? Бу нәрсәне аңлата? Ә, Рената инде минем кечкенәдән Рената буласым килде. Ә Тей кушымтасы монын Ренат әти, минем әтием Ренат. Ә, шуннан барлыкка килгән э, исем булып чыкты Рената Тей. Димәк, менә шулай. Моны үзең уйлап чыгардың шулай итәргә икәнлеген? Ә, Юк, миңа булышты минем белән бергә эшләгән егетләр. Ә, Без инде монысын теге Рената исемен беләдер идек, ә Рената гына булып калырга түгел, ә, инде ниндидер кушымта кирәк, кызыграк булсын дип, шуңа без менә шул Ренат әтине Рената Тей ясап куйдык. Гомумән, Туган тел телеканалы турында кайчан ишеттең, ничек белдең? Туган тел телеканалын мин э, тың, э, караганым да бар. Э, инде күптән беләдер идем. Э, инде миңа менә шул Туган тел каналыннан Гөлназ э, минем белән связьга чыккач, инде мин э, бик тә шатланып, үземнең клибымны э, сезнең каналга урнаштырырга булдым. Э, һәм инде бүген дә шундый э, якты теләкләр белән килдем шушы Туган тел телеканалының 10 еллык юбилеен үткәрергә дип әйтик. Һәм инде үземнең чыгышымны, миңа калса, мин матур иттереп ясаганмындыр. Туган тел телеканалы инде чын күңелдән минем сезгә телисем килә озын гомер һәм инде 1000 еллар яшәргә язсын инде сезгә. Сез супер! Әркәле таулары бөек, бөек булса да меник, туган якның, сөйгән ярның, дусларның кадерен белик. Зәйнәб апа, хәерле кичләр! Бүген без сезне туган телнең туган көнендә күрергә бик шатбыз. Ничек кәефләр? Әйбәт, яхшы. Концертның озын булуына карамастан, шуның кадәрлек әйбәт атмосфера, шуның кадәрлек теге дуслык, матурлык сәхнә артында. Рәхәт прям. Э, арыганлык та сизелми. Шулай булгачтын барсы да әйбәт. Сезнең инде һәрвакыт ниндидер зәвыклы прическалар инде, әйме? Әле төсегезне үзгәрткәнсез, блондинка булгансыз. Моны кемдер тәкъдим иттеме, үзегез теләдегезме? Күңелем. Тумыштан ук шулай блондинка булып туасым калган икән дидем. Э, блондинкаларга үпкәләтәсем килми. Ничектер җиңелрәк үземә. Юк инде, менә күңел халәтеннән инде. Хатын-кызлар мине аңнар, хатын-кызлар, сез мине аңнарсыз, әйме? Менә шулай үзгәрәсе килеп тора бит ул. Шулай бит? Сез минем беләнме, мин сезнең белән. Алар, алар әлбәттә килешәләрдер э, дигән ышанычта калам. Зөфәр абый нишләп юк бүген сезнең белән сәхнәләрдә? Э, Зөфәр абыең бер тайм-аут алды. Бераз гына. Все. Ә ясно. Ә без сезне бергәләшеп, матур итеп килеп, безнең Уфа сәхнәләренә гөрләтеп концерт куюларыгызны әле көтәбез. Рәхмәт, рәхмәт. Аллаһы бирсә, исәнлек булсын, очрашырга язсын. Тагын кемнәрне күрербез микән, кемнәрне очратырбыз микән сәхнә артында, дуслар? Бүген чынлап та Казаннан да э, бик күп көтелгән яхшы, популяр җырчыларыбыз килгәннәр һәм шуларның берсе Илназ, сәлам! Сәлам сезгә, сәлам Туган тел каналы. Туган көнегез белән сезне. Ой, рәхмәт, рәхмәт, Илназ. Э, без дә инде үз чиратыбызда сине котлап китәсебез килә. Син бит инде көз айларында матур итеп гаиләңне корып җибәрдең. Гомумән, ничек үзеңне хис итәсең? Уй хисләрең белән бүлешеп кит әле. Тормышта гаилә корып, ир булып яшәү ничек икән синең өчен? Барыгызга да киңәш итәм. Барысы да яхшы, Аллага шөкер. Барлык э, минем яшькә кадәр йөрмәгез. Э, менә 32 яшьтә өйләндем. 1 сентябрь туебыз булды, Аллага шөкер. Буйдак, буйдак булып йөрмәгез. Э, ул бик шундый рәхәт күренеш, җанлы күренеш һәм бик зур адым. Менә шул. Э, кирәктер дип саныйм, кирәк, әлбәттә. Һәм бу, беләсеңме, гомумән алганда, гаилә ул аерым бер илһам чыганагы. Һәм яңа сулыш белән, яңа адымнар белән башлап җибәрәсең яңа этабыңны. Менә шулай. Ой, нинди матур фикерләр, киңәшләр ишетеп киттек без Илназдан. Күреп торам, димәк, син э, гаиләле булуың белән һәм инде шуны яңа статусыңны тоеп, бәхетле булып яшисең. Әлбәттә, шулай булырга тиеш ул. Ә синең менә гаилә корып җибәрүең, Илназ, иҗатыңа нинди йогынты ясады? Э, иҗатың турында сөйләп кит әле, нинди яңалыкларың бар? Яң, яңалыкларым күп. Э, иҗатыма, әлбәттә, э, уңай йогынты ясый, әлбәттә. Һәм дә инде киләсе елга планнарым зур. Яңа клиплар төшерәм һәм инде киләсе елга, Алла бирсә, Башкортстанда да, Уфада беренче чиратта һәм Башкортстанның кайбер район үзәкләрендә үземнең беренче гастроль тур белән чыгарга исәбем бар. Килегез, дуслар. Амин, амин. Без сине көтеп калабыз, Илназ. Уңышлар сиңа. Рәхмәт, сезгә дә уңышлар, бәйрәм белән сезне. Аерым, аерым, еллар чакларда Бергә җырлап гомер итәрдә. Ризван абый Хакимов, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Адымнарыгызга караганда каядыр ашыгасыз, яңа гына чыгышыгыз. Концертыбыз бүген, үзебезнең группаның концерты, шуңа ашыгам. Ярый, э, мин мин бик тә шулай күземә менә ут, кояш кебек балкып шул сары төс э, килеп керде. Сезне күрү белән, сезнең әллә сары төс яраткан төсегезме? Юк, яраткан төс Бөтен төсләрне дә яратам. Гомумән, без сезне э, котлап китәсебез килә, Ризван абый. Сез бит әле хәзер Татарстан Республикасының ат казанган артисты исемен дә алдыгыз, шулай бит? Әйе, рәхмәт аларга, онытмаганнар. Ничек, нинди яңалыкларыгыз бар? Э, нәрсәләр майтарып ятасыз? Эшлибез, чабабыз, йөгерәбез, эшлибез. Группабыз эшли, Нәфисә группасы гөрләп эшләп йөри. Бүгенге көндә ничә кеше группагызда? 11 кеше. 11 кеше талантлы яшьләребез. Җырлар ничек соң, Ризван абый, менә э, Җырлар язылып тора. Элегрәк сез ешрак язаегызмы, әллә инде әле еш язасызмы менә? Бармы шун? Бигрәк күп яза башладым. Ә ни икән серләре нәрсәдә икән әле? Стимул бармы икән? Ә нинди стимул? Ну, стимул. Э, дәрт, дәрт бирә. Дәрт бирә. Сез әллә э, үзегезгә гаилә корып җибәрдегезме? Юк әле. Юк, юк әле. А, алайса бит инде иҗади кешеләргә мәхәббәт килсә, алар иҗат итә башлыйлар. Булыр, ансы да булыр. Туган тел телеканалын чын күңелдән котлыйсым килә шушы юбилейлар белән. Алар һәрвакытта исән булсын, телебез исән булсын. Телебез югалмаса, моңыбыз да югалмаячак. Аллага шөкер, Туган тел телеканалы безнең җырларыбызны биреп тора, ишеттереп тора. Рәхмәт аларга. Саумыз хәерле кичләр. Ике ике костюм тотып килгән бүген Илшат Яппаров. Сәлам. Әйе, белмим бит нинди костюм киергә. Шуның өчен аптыраганнан ике костюм алдым, ике ботинка алдым. Обычно, обычно безнең хатын-кыз артистлар шулай икешәр өчәрне йөртә. Э, Илшат, син дә шулай киенергә яратасыңмыни? Юк, аннан түгел, шаярып әйтәм. Э, ни өчен ике костюм? Э, берсе иртәгә банкетка. Әй, Син бунда бүген Алдан утюглап куйдым да чыгарып торып булмый бит инде аны чехолдан. Шуның өчен икене алдым. Берсе концертка. Э, ярый, ничә сум тора костюмнарың? Әйдә, безнең белән бүлешеп кит әле. Э, костюмына э, берсе тора 50 мең, икенчесе 25 мең. Аһа, 75 мең. Яңа костюмнар. Әйе, яңа костюмнар, яңа костюмнар. Син бит әле имиджыңны да үзгәртеп китер җибәрдең. Скидка белән алдым еще ул костюмнарны. Имидж үзгәргәнмени? Имидж үзгәргән, син бөтенләй яшәреп киткәнсең. Гомумән, син йөрисеңме салоннарга, Илшат? Юк, салоннарга йөргән юк, чынлап әйтәм. Йөргән юк. Юк. Ә, салоннарга йөргән, чәч, чәчне генә алдырам, салонга, салон красоты, и все, шуның белән бетте. Дуслар, бүген безнең яраткан телеканалыбыз үзенең туган көнен уздыра һәм инде, әлбәттә, сезнең дә һәммәгезнең күңелләренә һәр көнне, һәр көнне күтәренке кәеф, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, күңелләрегездә һәрвакыт матур, якты уйлар, идеялар булып, алар тормышка ашып, һәрвакыт һәр нәрсәдән канәгать булып яшәвегезне телим һәм инде әлбәттә, һәрвакытта да Туган тел телеканалы белән бергә булыгыз. Чөнки безнең җырларыбыз, безнең тапшыруларыбыз, алар барысы да чын күңелдән сезнең өчен эшләнә. Иреннәре чия кебек, баллы һәм татлы гына. Синең аша ышандым мин, мәхәббәт сафлыгына. Э, дуслар, һәрвакыттагыча сер итеп кенә тапшыру сәхнә артында да, сәхнә алдында да артистларыбызны тотып кына алырга тырыша, чөнки без артистларыбызны яратабыз, алар белән әңгәмәләр корырга, хәлләрен белергә. Э, монда кемнәр әле бар микән? Бәрәкаллам, Винарис, сәлам. Сәлам. Син әллә мунча ләүкәсеннән төштеңме? Әйе, сәхнәне күрмәдем. Ә, син әллә кайдаларда йөрисең инде. Мин шулай йөрергә яратам бит инде әллә кайларда. Әйе, әй, җаным. Ничек хәлләр? Әйбәт. Әйбәтме? Беренчедән, туган тел караучыларга зур сәлам. Менә кем концертта булмады, чыннан да үкенерсез. Анда мин 150 кило белән сәхнәне Җимермәдем, курыкмагыз. 150 кило, ярый, анысына без күнектек инде, без хәзер сине э, шушы гәүдәңне инде хәзер яратып та бетердек дип әйтәсем килә. Шулай бит, дуслар, сез минем белән ризамы? Шулай Килешә аңа Винариска. Ул бит әле киеменә карагыз әле. Ну, Винарис, сине төрле киемнәрдә күрергә туры килде. Инде камзуллар белән дә, жакетлар белән дә. Ну, менә мондый образ. Әле кепкадан башлыйк әле. Монда ничә таш ябештырдың? Ой, белмим, бер 300 түгел, 250 штук шул тирә инде. Үзем ябыштырмадым, конечно, мин аны сатып алдым. Ярый. Ну, менә син тектергәнсең инде. Әй бит. Әйе, монсы килешеп дизайнер, портной дип әйтим, мастер своего дела Рөстәм Исхаков тектергән костюмнар. Ул миңа күп костюмнарны тектерә, Аллага шөкер, э, профессиональ кеше. Менә, миңа бик ошый. Э, без әле әйдә Казанның дизайнерларын бик мактамыйк әле. Монда менә сине мактыйсы килә, сине һаман да теге русча әйткәндә үзенчә әйтәсе килә. Дуслар, сертификат тапшыру бөтен серләрен күрсәтәм. Монда бер әйбер күрдем мин, әйме? Ачып җибәрим үзем. Карагыз әле. Ой, бу нишли? Бу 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 роза чәчәге Винарисның күкрәгендә ни эшләр бетерә икән? Ни өчен роза чәчәге? Ә роза чәчәге миңа гел чәчәкләрне бүләк итәләр. Ә мин яратмыйм, честно әйткәндә, чәчәк биргәнне. Чөнки мин аларны җәрлим. Алар бит Э, ничек дип әйтим соң, үсәләр, үсәләр, алар җирдә үсәргә тиешләр. Ә без аны бер ике атна бездә тора да ул шинә. Шулай бит инде. Шуңа күрә мин аларны жәрләп, миңа чәчәкләрне бирмәгез. Миңа лучше э, коньяк, э, анда конфит, анда акча теге мешә. Конфет бит ул тазарта, Винарис. Беләсеңме, мне уже ничего не поможет. Меня природа шундый создала, понимаешь? Мине шулай ярата. Шулай бит, дуслар, а? Мине яратмасагыз, бик ачуланам, дуслар. Юк, юк, утыралар телеэкраннан теге ягында. Яратабыз, яратабыз, Винарис. Мин ишетәм, ишетәм, Винарис. Әй, рәхмәт. Муа, Сезгә, дуслар. Ярый, чынлап та, шуннан син чәчәкләрне жәлләдең, ди, әйбәт. Э, Шуңа син, ха, аны монда футболкаңа, күлмәгеңә Әйе, Рөстәм белән сөйләшкән идек тә, Рөстәм дим, э, мин чәчкәләрне болай яратам. Син миңа монда гына ясасаң бер нәрсә. Сиңа күп кирәкми ди, сиңа берәү дә җитә, но зато матур булсын дип әйтте. Шуңа күрә монда роза гөлен ябештырдык та куйдык. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Лилия апа, хәерле кич. Шундый матур күлмәк. Хәерле кичләр. Хөрмәтле тамашачылар, бик матур зәп-зәңгәр күлмәк кигән идем, бөтен җирем капланган. Миңа Роза әйтте, Лилия апа, нигә соң шушындый күлмәкләр киясез сез? Бигрәк симез күрсәтә, бүтән күлмәгегез юкмы, прямой, ди. Алып килдем, әйтәм, соң шушыны киегез әле, зинһар өчен. Әле кигәч, о, бер дүрт килоң юк, ди. Юк, чынлап та, дуслар, э, кем инде тормышта күргәне бар, безнең э, яраткан җырчыбыз Лилия апа Биктимерованы, әйме? Аны, алар аны беләләр. Ул шул хәтлек шундый төз гәүдәле, зифа буйлы. Ә менә шундый күлмәкләр киергә ярата ул киңне. Алар инде аңа берничә килограммны өстәп куялар. Шуңа күрә үпкәләштән булмасын. Э, әйтергә кирәк, Лилия апа, без сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Сез хәзер безнең Татарстан Республикасында атказанган артисты. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт, чыннан Бу бит да. инде сезгә җаваплылык өсти. Әлбәттә, җаваплылык өсти. Без инде хәзер Фәдис белән ничә ел э, э, эшлибез. Башкорт халкына да, татар халкына да бертигез эшлибез, Аллага шөкер. Әмма дә ләкин ул барыбер теге Татарстан чикләреннән читтә яшәгән мәдәният хезмәткәрләренә, читтә иҗат иткән мәдәният хезмәткәрләренә аеруча зур баһа дип әйтеп уйлыйм. Шуңа күрә дә бик зур җаваплылык өсти, әлбәттә. Сине җырлагач, төнге әрәмәнең һәр яфрагы тынып тыңлады. Киләсе гримеркада ни хәлләр бар икән монда? Айгөлне бизиләр. Айгөл, син бизәнеп килгәнең бит инде. Мин тагы да бизәнәм. Бизәнергә яратабыз бит без. Ратира булганда нишләп бизәнмисең инде? Әйе, менә нәкъ тә бик урынлы вакытлы әйттең, э, Айгөл. Чынлап та, бүген безнең артистларыбызны, безнең һәммәбезне Ратира матурлык укыту үзәге кызлары бизиләр, бизәндерәләр һәм инде аның җитәкчесе Роза Фагил кызына һәм шулай ук безнең Җәннәткә зур рәхмәт әйтәсе килә. Кызлар, барыгызга да зур рәхмәт! Һәрвакыт аларны яратып, хөрмәт итеп, үзебезнең концертларыбызга чакырабыз. Ратира, без бергә Туган тел телеканалы белән. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда безнең Казандагы филиалыбызның җитәкчесе, хөрмәтле безнең Миләүшә ханым Рәфис кызы. Хәерле кичләр, бәйрәм белән сезне, чөнки бит бу бит безнең уртак бәйрәмебез. Хәерле кич, бик зур рәхмәт сезне дә бәйрәм белән. Чынлап та бүген татар халкы өчен дә, башкорт халкы өчен дә зур бәйрәм. Туган тел телеканалы шушы ике халыкны берләштереп торучы моң күпере сыман ул. Рәхмәт, рәхмәт сезгә матур хисләрегез, сүзләрегез өчен. Э, Миләүшә ханым, менә үзегезнең э, хисләрегез, кичерешләрегез белән э, бүлешеп китегез әле. Менә беренче тапкыр Казан шәһәрендә безнең филиалыбыз барлыкка килгәч, халык ничегрәк кабул итте? Нинди авырлыклар белән сез очраштыгыз? Миңа калса, имә, бу авырлык түгел, ә ниндидер шатлыклы бер вакыйга. Инде ул ике ел дәвамында эшли, хәзер менә икенче ел тулып килә. Туган тел телеканалын Татарстанда Башкортстанга караганда да яраталар. Менә кайсы районга, кайсы авылга барып кермә, анда Туган тел каналы эшләп утыра. Мин моны каян беләм? Чөнки артистлар Корстонга, 977 нче офиска мине табып килеп, менә минем җырымны күрсәтегез әле шунда дип сорыйлар. Ә мин әйтәм, сез каян беләсез соң андый канал барын? Менә без авылга кайткач, безнең бөтен авылдашлар, әниләр әлеге каналны карый. Безгә җырларыбызны шунда бирү мөһим, диләр, беләсезме? Димәк, аны Татарстанда ярата дигән сүз. Ой, рәхмәт, безгә дә бик шатлыклы мондый сүзләр ишетү сездән. Ә сез ничек менә күзаллыйсыз, киләчәктә ун елдан соң Туган тел ниндирәк телеканал булыр икән? Менә мин уйлавымча, Туган телнең, Аллаһы боерса, бөтен континентларда, бөтен илләрдә үзенең филиалы булачак. Мәскәүдә ачырбыз башта, аннан соң кайда татар яши, анда Туган тел каналының филиалы булырга тиеш. Һәм безнең тапшыруларны бөтен илләр карый. Мин моңа иманым камил, чөнки Туган телнең юбилее белән котлап Италиядән, Германиядән, Гарәп Әмирлекләреннән, Испаниядән без котлаулар алдык. Ә мин әйтәм, сез аны ничек карыйсыз анда, каян күрәсез? Онлайн карыйбыз, диләр. Ә ни өчен карыйсыз, дип сорыйм. Менә балаларыбыз туган телебезне онытмасын, туган безнең милли моңнарыбызны онытмасын дип карыйбыз, диләр. Димәк, Туган телнең башка илләрдә дә офислары булырга тиеш. Амин, амин, шулай булсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт сезгә. Туган телебез, мең яшә! Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән, дуслар! Алма, алма, алма гына төп-түгәрәк әйләнә, Өзелеп яраткан ярлар язмышларга бәйләнә. Саумысыз, Гүзәл апа Зинекеева. Исәнмесез. Бәйрәмнәр белән сезне. Рәхмәт, сезне дә бәйрәм белән котлыйм. Сез әле әзрәк имиджыгызны үзгәртеп җибәргәнсез, әйме, Гүзәл ханым. Кайдан, ничек бизәнеп килдегез? Мин үзем бизәнәм, үзем прическа эшлим, үзем күлмәкләр үземә табып киям. Аллага шөкер. Ничек барысына да өлгерәсез? Сез бит әле тагын икенче эшегез дә бар, иҗат эше. Э, миңа калса, үз йортыгыз белән дә яшисез бит әле сез, әйме? Күпме мәшәкать. Амин, Аллага шөкер әй. Серләрен, серләрен сөйләгез әле, ничек ул барысына да өлгерергә икән? Төнлә йоклыйсызмы? Инде ул, шушы бит инде ул яшәү яме ул, беләсезме? Аллага шөкер, менә гаиләңдә дә барсы да әйбәт булса, өеңдә дә барсы да әйбәт булса, эшеңдә дә сине аңлап торсалар, менә шушындый зур бәйрәмнәрдә чыгыш ясау минем өчен бигрәк тә шушы яшәү яме дип мин аны Үзем өчен кабул итәм. Үземнең э, э, күңелемә бигрәк тә э, шул бәхетле минутларым дип уйлыйм. Шушы ямьле тормышның, матур тормышның бәхетле минутлары дип. Гаепләмә син назлы уйларымны, Гаепләмә син назлы кулларымны, Каршы килмә син утлы ялкыныма, Син каршы килмә. Калчы янымда бүген мине яра. Туган көнең белән, туган тел! Сине кече яктан ук, кечедән үк яратып караган кешеләрең, минем исем Альфира, минем дус иптәшем Айгөл. Яратып, чын күңел белән, канатланып очып килдек шушы концертларга. Үзебез дә җырлар нык яратабыз, әле дә үзебезнең туган тел бар, татар телләре бар. Аллага шөкер, исән-сау булыгыз сез дә. Ходай Тәгалә алдагы көннәрегездә зур итеп бәрәкәтләр бирсен, киң ризыклар бирсен, яхшы дуслар бирсен, бәрәкәтләрен жәлләмәсен сезгә. Без сезне нык итеп яратабыз. Туган тел безнең туган тел инде ул, иң караган канал. Бөтә круглый сутка буенча да карайбыз. Уларга нимә теләй? Иң беренче иҗади уңышлар, һаулык теләйбез. Гел дә шулай итеп безне бергәләштереп, йыештырып, йырларны матур йырлап, матур тапшырулар апарсыннар. Иң якын, иң матур, һәрвакытта да күңел төшкәндә дә, җырлыйсы килгәндә дә, һәрвакытта күңел күтәренке чакта да Нинди генә өйдә кайгы булса да, яхшылык булса да, бар чакта да, һәрвакытта да туган тел инде. Безнең алтын тавышыбыз, якташыбыз, горурлыгыбыз Филүс Каһиров та Туган тел телеканалының 10 яшьлек юбилей тантанасына килеп җиткән. Хәерле кичләр, Филүс. Аллага шөкер, хәерле кичләр. Менә син шул хәтле матур итеп, шундый җенләшкереп сөйлисең, әйбәт. Шундый менә теге русча әйткәндә серьезныйсың, ә сәхнә артында ой бик шаянсың, Филүс. Ничек син сәхнәдә шундый җитди җырлар сөйләп, сөйләп җырлар җырлый аласың икән ул? Белмим инде, ул теге әгәр дә үз үзеңнең күңелеңне күтәрмәсәң, э, теге бу дөньяда бары тик позитив якларын гына карап яшәргә тырышам мин һәрвакыт. Һәм инде менә тирә-як мохиттә дә дусларымның да, коллегаларымның да күңелләрен күтәреп, э, сәхнә артында, ана инде сәхнәгә чыгып җырлаганнан соң да, э, кайтып өйгә кайтсаң, менә ничектер күңелдә бер җиңеллелек була, ничек дип әйтим, менә мин кешегә позитивны бирергә дә яратам һәм ул Позитивны алырга да яратам. Биргән очраклар күбрәк, но алганы сирәгрәк, конечно, но ничего, пойдет. Дуслар, беләсезме, безнең Филүс Каһиров әле аның яңа сәләте дә ачылды күптән түгел, ул бик яхшы пародировать итә белә, шулай бит? Белмим инде, аны теге Рөстәм Закиров әйтмешли, без инде Филүс синең белән шул сәхнә артында пародия ясыйбыз инде, но ул сәхнәгә чыгарып безнең бездән булмас инде ул, Филүс, шуңа күрә теге шул сәхнә артында нормально гына иттереп, шул нитербез дә инде, шул шуның белән Шуның белән артыгы булмас инде ул. Филүс, мин шулай дип уйлыйм. Ярай, рәхмәт яман сеңгелкәш, давай, исәнлектә. Тукта, тукта, тукта әле, Филүс. Юк әле, юк, юк, юк. Э, минем беләсеңме, нәрсә кызыксындыра? Син күптән түгел э, э, Америкада үзеңнең чыгышларың белән, төркемең белән, безнең татар милләте белән очрашып, безнең үзебезнең милләттәшләребез белән очрашып кайттың, әйме? Нинди хис-кичерешләр тойдың син? Ничек анда тормыш, гомумән? Ничек анда сезне кабул иттеләр? Горурлык хисе. Менә ни дисәң дә, Аллага шөкер дип әйтәм, безнең милләтебез ул дөнья буйлап киң таралган милләт. Һәм кая гына барсак та безне менә җылы алкышлар белән, җылы колач белән, якты йөзләр белән һәрвакыт каршы алалар. Һәм инде безнең җырларыбызны, моңнарыбызны рәхәтләнеп тыңлыйлар дөньябызның төрле почмагында. Һәм менә киң таралуы, кая гына барсак та, менә менә шушы минем горурлык хисе бигрәк тә уятты. Һәм инде чит илдә бигрәк тә ул сагыну хисләре белән бәйледер инде. Безнең халык җырларын, классик әсәрләрен анда яхшы беләләр һәм шушы җырлап торганда күзләренә яшь тула, аларга карап минем күзгә яшь тула. Менә милләт җанлы, үз милләтен яраткан халык яши. Менә шушы горурлык хисен күңелемдә тоеп кайттым. Һәм син анда әле клип та төшереп өлгергәнсең, шулай бит? Клип дип инде ул бит инде менә заманасы үзгәреп китте. Хәзер кайчагында телефонга да төшерәләр, ни дә була. Ул инде теге профессиональ операторлар белән түгел, ә үзебез уйлап чыгарган ниндидер хәрәкәтләр белән шунда бер әле генә бүген генә җырлаган Эңгер-меңгер чагыбыз дигән җыр җырга шунда бераз подъемкалар дип әйтик инде менә шуларны төшереп кайттык. Төрле шәһәрләрдә, кайда без концертларыбыз белән булдык, шунда төшереп кайттык. Бик матур булды. Пакетларын тоткан, инде бүләген алган, костюмын җыйган Искәндәр Газизов, хәерле кичләр сезгә. Сез инде безнең тамашаны ташлап та китеп барасызмы? Хәерле кичләр. Әйе, чынлап та, чыннан әйткәндә, бүген шул тиклем матур байрам бара башкалабызда. Туган тел иң яраткан Безнең артистларыбызга һәрвакытта һәрвакытта яратып торган, канат куйган һәм халкыбызга еткереп торган телеканалыбызның 10 еллык юбилее бара, концерты бара. Мин инде ни өчен әле китеп барам? Бүгенге көндә, гомумән, әлеге ошо вакытларда Башкортстаныбызның 100 еллык автономияһенең шул тиклем матур Башкортстан көндәре бара бит инде. Әлеге вакытта бөтен җирдә концерт. Ни өчен мин китеп барам? Хәзер Хөсәен Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһендә, унда Ханты-Манси автономия округының безнең Агайдарыбызның унда Башкортстан көндәре концерты бара. Шунда ашыгам. Ә мин инде зур итеп рәхмәтемде әйтер инем телеканалдың етәкчесе Азат Вахитовка, Аллаһ боерһа. Матур булайык, бергә булайык. Йырдарыбыз туып торһын, тамашачыларыбыз йөреп торһын, концертларыбыз булып торһын. Байрам белән, тугандар! Син дип, син дип, син дип, синнән башкаларны күрмим. Син дип, син дип, син дип, синең кебекләр сирәк. Ниһаять, дуслар, әле артистларыбыз чыгышларын ясаган вакытта без инде бүгенге концертның алып баручысы Алмаз белән дә аралашып алырга булдык. Алмаз, тагы да сиңа хәерле кичләр телибез. Исәннәрмесез, исәнмесез. Ну ничек сиңа әле Уфа сәхнәләрендә концерт алып бару? Искиткеч матур, рәхәт атмосфера һәм шундый тамашачылар чын күңелдән Туган тел каналын яратып килгәннәре күренеп тора. Ой, син үзең дә һәрвакыт шундый позитив, ә миңа калса бик үзенчәлекле көчле кешесең син, Алмаз. Э, гомумән, әле менә син э, шундый яшьсең, әйме? Өйләндеңме әле син? Шуны беләсе килеп китте әле минем. Э, юк әле, Аллага шөкер дим инде мин аны. Юк, өйләнмәдем, Аллага шөкер. Әлегә юк. Менә рәхәт бит. Әле дә өйләнгән булсам, әллә хатын җибәрәм инде бу туган көннәргә, әллә юк. Менә шундый хатыным булыр Алла бирса, бергәләп Туган тел каналын килеп котлап китә торган булырбыз. Җырчы булыр дип ышанып калам. Ой, син чын мәхәббәткә ышанасыңмы, Алмаз? Әлбәттә. Ышанырга мәҗбүр булдым менә соңгы арада гына, шуңа күзләрем янып тора. Әйтеп кит әле, мәхәббәт синең өчен нәрсә ул? Мәхәббәт ул үзе изге нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта, дип әйткән безнең бөек шагыйребез Һади Такташ. Һәм дөрестән дә бу бу дөрес сүзләр. Һәм минем бабайның әйткән сүзләре бар, ләкин аны монда эфирда әйтергә ярамый торгандыр. Туган тел телеканалы бүген туган көне һәм инде Алмаз, ә син менә безнең телеканалыбызны ничек итеп котлар идең икән? Туган тел каналында мин үзем шигырьләр яратучы буларак шигырь белән тәбрикләп котлап үтәсем килә. Габдулла Тукайның Туган тел шигыре. И туган тел, и матур тел, Әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем Син, туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән Әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әбкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәрвакытта ярдәмең белән синең. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам, Ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне Ходам. Дуслар, сәхнәдә кызу концерт бара. Сәхнә артында да монда инде, әлбәттә, э, бик рәхәт, бик күңелле, яхшы энергетика. Менә монда менә ике матур ханым сөйләшеп торалар. Әйдәгез, якынрак килик. Хәерле кичләр сезгә. Безнең яраткан алып баручыбыз кабатламас легендар Зифа апа. Хәерле кич, хәерле кич. Бәйрәм белән туган телне яраткан бөтен тамашачыларга, бөтен артистларыбыз исеменнән Э, матур теләкләр, иң матур теләкләр, әлбәттә, әйтәсе килә туган телгә язган гимн сүзләре белән генә. Туган телем, туган тел, йолдызлы күк, ачылмаган сер, туган телем, туган тел, моң илендә чәчәк аткан гөл. Безнең җырларыбыз белән дә бу күл, зур күл, моң күле. Моң күле, моң диңгезе, туган телдә кайнап торабыз. Әле бүген күреп торганыгызча, Шул күлдән ала торган тамчы-тамчы матурлыклары минем җырларым белән дә бәйле булсын. Бик күп, бик күп еллар әле бергә сезнең белән бергә, туган тел белән, йолдызлар белән бергә хезмәттәшлек итеп, халык өчен матур итеп эшләргә, җырларга, яшәргә булсын. Менә, рәхмәт, Роза, рәхмәт. Бәйрәм белән! Бәйрәм белән! Дуслар, күзгә күз карашып тапшыруын карага онытмагыз Зифа апа Нагаева белән. Сер итеп кенә әйтәм, Роза Хайруллина алып барган тапшыруны бигрәк тә аеруча бәбидән соң чибәрләнеп китте. Шулаймы? Эй, каеннар, сез дә әллә өзлеп-өзлеп сөйдегезме? Минем кебек мәхәббәтнең ялкынында көйдегезме? Дуслар, сезнең каршыгызда безнең яраткан Туган тел телеканалының яраткан алыштыргысыз алып баручысы. Инде гафу ит, Айгөл, ветераны дисәм дә үпкәләмә, әйме? Динозавр дисәң дә була. Айгөл Габдуллина. Айгөл, нинди хисләр кичерәсең? Син дә бүген бик дулкынланасыңдыр, әйме? 10 яшь бүген Туган тел телеканалына. Чынлап та, бүген минем өчен дә дулкынландыргыч концерт. Хәтта мин бүгенге концертны гадәттәгечә алып бармасам да, Мин бүген җырчы буларак чыгыш ясыйм. Минем өчен бик дулкынландыргыч көн. Ни өчен дигәндә, чөнки бүген Туган телнең 10 еллык юбилее. Бу 10 ел Туган тел телеканал өчен гомумән ул зур э, ара, зур срок русча әйткәндә. Һәм инде мин хәтеремдә беренче тапкыр ничек Туган тел телеканалына эшкә килгәнем, ничек мине чакырып алганнарын. Мин бит Туган телнең икенче атнасында килгән идем эшкә. Мине чакырдылар, Туган телнең икенче атнасында эшли башлаган идем. Һәм инде ун ел дәвамында без тамашачылар белән бергәбез. Рәхмәт тамашачыларга әйтәсем килә, чынлап та безне яратып, безне аңлап, безне саңлап, безне кабул иткәннәре өчен зур рәхмәт. Ун ел эчендә бик күп эшләр эшләнде, чынлап та, Роза, менә шул хәтле зур проектлар эшләнде. Туган телнең дә төрле чаклары булды, анысын яшерергә түгелдер, чөнки без коммерция каналы, безгә беркем дә акча бирми, без государственный канал түгел, шуңа күрә без Үз тырышлыгыбыз белән үз йөзебезне булдырдык бүгенгесе көндә. Ә аеруча мин рәхмәтне әйтәсем килә, әлбәттә, үземнең тамашачыларыма. Үземнең диюем ул э, шәхсән минем үземнең проект Җырым сиңа кадерлем, котлаулар тапшыруының э, э, әлбәттә тапшыруын караучыларга рәхмәт әйтәсем килә. 10 ел дәвамында без бергәбез. Мин инде һәрбер тамашачыны белгән кебекмен, хатны укыганда ук мин аларны таныган кебекмен һәм алар минем инде якын кешеләремә әйләнеп беткән кебек барлык тамашачы. Безнең географиябез киңәя, хатларны да без төрле яклардан алабыз, Башкортстаннан гына түгел. Һәм шуңа күрә дә мин рәхмәтлемен безне яраткан, безне сагынып көтеп алган һәм э, безнең белән 10 ел дәвамында бергә булган тамашачыларга чын күңелемнән, чын йөрәгемнән зур-зур рәхмәт әйтәсем килә. Бергә булыйк, бердәм булыйк, чөнки без һәрвакыт сезнең өчен эшлибез. Рәхмәт, Айгөл. Ә менә җырым сиңа кадерлем тапшыруына килгәндә, әйме, чынлап та, ә хәтереңдә калдымы берәр үзенчәлекле хат, я булмаса берәр кызыклы хәл съемкалар вакытында? Хәтереңдә юкмы? Андый хәлләр еш э, тапшыруда була. Беренчедән инде мин аны кызык итеп тә сөйлим, гыйбрәт итеп тә сөйлим. Мәсәлән, хатның азагында әйтәбез, зур э, ихтирам белән, ярату хисе белән э, котлаучылар. Мәсәлән, әниегез Әнисә, балаларыгыз Айдар һәм Марат, киленнәрегез Гүзәл һәм Ләйсән һәм оныкларыгыз Филипп, Эрнст һәм Николай. Менә шушылардан мин бик көләм инде. Берчә көләм, икенчедән миңа кызганыч булып китә үзебезнең халкыбыз, милләтебез өчен. Ә, аннан соң тагы да бер вакыйга менә булды бу атнада. Ул вакыйганы мин әле Инстаграм челтәремдә дә язып чыгачакмын, чөнки бу атнада без рекорд куйдык, рекорд дию. Беренче тапкыр Җырым сиңа кадерлем тапшыруында без 105 яшьлек юбилярыбызны котладык. Моңа кадәр 2 ел элек без 100 яшьлек апаны, мин әби дип әйтәсем килми, апаны котлаган идек. Һәм менә бу атнада 105 яшьлек ханымны без котладык. Һәм мин хәтта ул хатны укыганда да шундый дулкынлану кичердем. Чөнки 105 яшьлек, ул бит бер гасыр, ул бит күпме гомер иткән, күпмене күргән, күпне кичергән кеше. Менә шундыйларны укыганда бигрәк тә дулкынланып укыйм һәм, әлбәттә, сокланам мондый кешеләргә. Гомумән, мин барлык юбилярларымны да яратам. Нишләрлек йөрәк бар минем, Юлдары беләгәр яңлыша. Осраштырган, табыштырган өчен Рәхмәт инде безнең язмышка. Бу инде, әлбәттә, безнең яраткан җырчыларыбыз э, Зилә һәм Хәсән Усмановлар булды, дуслар. Бүген безгә 10 яшь. Ә туган телгә сез 10 теләк җиткерегез ә менә күңел түрләреннән чыккан иң көчле теләкләрегезне 10. Тормышчанлык. Халыкчанлык. Сифат. Сифатлы, и. Озын гомер. Озын гомер. Завык, завыклы тамашачылар һәм йырчылар. Әлбәттә, иҗади үрдәр. Һәм халык белән эшләвендә һәрвакыт халыкчанлык булырга тиеш бит инде, капма-каршылык дип әйтмәкче булам инде. Һәм корыстай ныклы һаулык теләйм Туган тел каналында эшләгән барыһына ла һәм инде әлбиттә тамашачыларга барыһына ла. Йөрәгемдә гөл син, сагынып туя алмыйм, ярып туя алмыйм хисләрдән. Нишләр идем синсез, әгәр сагынуларым, сөюләрем булса чикләнгән. Ничек хәлләр, Мирхәт? Хәлләр, Аллага шөкер, бәйрәмчә, бүген бит бәйрәм. Әйе, әлбәттә, бүген бәйрәм, безнең уртак бәйрәмебез. Э, сине азакы вакытларда Инстаграм челтәрләрендә дә күрмибез. Хәзер бит инде бөтен дөнья шуны карый, шуннан белә артистларның яңалыкларын. Синең тормышыңда нинди яңалыклар, нинди үзгәрешләр, ни эшләр береп, бетереп, майтарып ятасың? Эш күп. Күренә мин Инстаграмда бик сирәгрәк, но Алла бирсә, э, алдагы көннәрдә тагы да ешрак күренергә тырышам. Ни өчен дигәндә, минем яңалык җәй көне малай көтәбез, шуңа әзерләнәбез. Ой, Мирхәт, без сине ихлас күңелдән котлыйбыз, Алла бирсә. Бик озак эшләдең, менә эш күп дисең, бик озак авыр эш булдымы? Озак түгел, әзерләнәм. Теге каршы алырга, ничек анда туда-сюда аның сөйләп бетерсәң бөтен серләрен, һәм бөтенесе малай таба башлый. Шуңа күрә сөйләми торам әле. Вәт. Ярый, ярый, ярый. Э, Мирхат, менә син бит инде безнең шундый җыр телле пародия остасы да әле синең. Җон телле? Җыр телле. А, җыр телле, җон телле мәйтәм, ничек болай икән дип торам. Әйе. Әйдә әле без э, безнең тамашачыларыбызны Туган тел телеканалын менә э, син үзең кем булып сөйләргә аеруча нык яратасың? Пародия остасы буларак. Шул кеше булып, әйдә котлап кит әле. Э, мин Туган тел каналы караучы э, милләттәшләр, якташларыбыз дип әйтергә кирәк. Туган көне белән котлыйм. Шуңа күрә туган көне ул бүген, но кемнең туган көне бүген булса да, ел саен бүләк принимается. Шуңа күрә туган телгә һәм инде Мирхат Гайсин дигән бик шәп җегеткә бүләкләрегезне беркайчан жәлләмәгез, ташыгыз гына, яме. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, без сине яратабыз, Мирхат. Без әле һаман да яраткан артистларыбызны каршы алабыз. Казаннан килде безнең янәдән яраткан артистларыбыз. Дуслар, карагыз әле безнең безнең яраткан Илдар Хакимов, Гүзәл Уразова. Сәламнәр сезгә. Нишләргә кирәк? Э, нишләргә кирәк? Э, сез башта рөхсәт итегез, без сезне шулай ишек төбеннән котлыйк әле. Беренчедән, дуслар, э, безнең Татарстанның халык артисты. Гүзәл Уразова хәзер Башкортстан Республикасының атказанган артисты булды. Һәм инде, һәм инде Илдар, якташыбыз Илдар Хәкимов та шулай ук Башкортстан Республикасының атказанган артисты исеменә лаек булды. Котлыйбыз сезне! Рәхмәт, дуслар, рәхмәт халкыбыз, рәхмәт Башкортстаныбыз, рәхмәт безне яратып, тыңлаган, караган, шушы Туган тел каналы белән якын булган кадерле тамашачыларыбыз. Ой, рәхмәт, сөйләүләрегездән күреп торабыз. Бик шәп кәефләр белән килдегез. Ничек? Бара торабыз, әй, әйдәгез, киттек. Безнең хәзер чыгыш башлана. Менә шундый теге Бу чемодан икәүләп өстерисең дип бүлдерәм инде. Кем, кем ничек өстери ала? Знаменитый бит инде аны бөтен дөнья белә. Гомумән, Башкортстан килене булу бик ошый бугай, Гүзәл, сезгә. Ой, Аллага шөкер, мин э, күкрәк киереп йөрим Башкортстан килене дип. Ярый. Үзеңә кайткан кебек, әйме? Әйе, туганнарга, туганнардан да якынрак монда халыкны яратам мин шуңа күрә. Рәхмәт сезгә. Халыкка рәхмәт әйтәсе килә. Ярый, халык инде сезне бик сагынып, э, сезнең чыгышыгызны көтеп тора. Шуңа күрә без сезне инде әле сәхнә артына озатабыз. Әйдәгез, җыеныгыз, әзерләнегез. Концертның беренче бүлеге 3 сәгать ярым гына барган диделәр. Халык андамы, залдамы әле? Йоклап бетмәсәләр, Мин сиңа без сорау чыкканчы. бирим әле. Халык залдамы? Халык залда. Халык сезне көтә. Шуңа күрә әйдәгез алга, сәхнә артына әлегә озатып торабыз. Яшьнәдек яшьлектә, яшьнибез бүген дә, Нурлар чәчеп гомер күгендә. Без җырлап үткән тормыш җырларының Матур сүзләре дә көе дә. Зифа апа, сез бит инде безнең искитмәле телгә шундый бай, оста алып баручы, әйме? Менә Т хәрефләренә багышланган сүзләрдән Туган тел телеканалына теләкләр әйтеп китсәгез иде. Тәмле, татлы, тургай. Сандугачтан кала, тургай дип тә әйтә алабыз тагын да. Тагын да рәхәт көн, ун яшь. Тулы тормыш белән яшәүче Туган тел. Только Туган телне карагыз. Таркау түгел коллективыбыз, бик дусбыз. Шулай бит, Роза? Шулай. Танылган Туган тел. Тиңнәре юк Туган телгә. Таңда ул, кичтә. Былбыл телләрендә сайрый туган тел, Сандугачлар көен көйли туган тел. Синең моңың үтеп керә һәр җанга, Җырла, туган тел, сайра, туган тел, Арыма, талма. Бәйрәмең белән, яраткан, туган булып беткән үзебезгә, барчабызга туган телебез. Бергә булыйк, дуслар! Синең җаның миндә икән, минем җаным синдә иркәм, югалма юлымнан иркәм. Синең җаның миндә икән, минем җаным синдә иркәм, без икәү бер бөтен икән. Синең җаның миндә икән, минем җаным синдә иркәм, югалма юлымнан иркәм. Гөлназ, Менә син үз яшеңә караганда бик тә көчле дә популяр танылган җырчы буларак, шундый сорау бирәсе килә сиңа. Син Туган тел телеканалын ун елдан соң ничек итеп күз алдына китерәсең? Нинди теләкләр җиткерер идең? Беренчедән, Туган телне шундый матур, бәләкәй генә юбилей белән котлап үтәм. Алда көндә дә шундый матур, зәвыклы, яхшы клиплар, яхшы передачалар төшерергә насыйп булсын. Ә инде ун елдан соң тагы да әйбәтрәк, тагы да качестволы контент дип әйтик, күрсәтергә язсын һәм дә инде Туган тел тамашачысының тамашачылары күбәйгәннән күбәйсен, Алла бирсә, һәм барлык Туган тел тамашачыларына исәнлек, саулык теләп калам. Дуслар, карагыз әле! Нинди матур, тәмле, татлы, зәвыклы торт! Туган телнең Туган көненә 10 яшьлек юбилеена махсус рәвештә пешерделәр безнең спонсорларыбыз, шулаймы? Әйе, Мокко компаниясе. Ой, рәхмәт, рәхмәт, дуслар. Телеэкраннар аша булса да мин сезгә бу тортның тәмлелеген, татлылыгын җиткерергә тырышырмын. Ярыймы? Ә хәзергә егетләр без сезне озатабыз, сәхнәгә чыгарга кирәк тортны, тизрәк! Хөрмәтле дуслар, шундый рәхәт, шундый күңелле Туган тел телеканалының 10 яшьлек юбилей концерты кызганнан кыза бара. Сер итеп кенә әйтәм, инде хәзер 5 сәгать шушы Яшьләр сараенда концерт гөрли. Иң текә йолдызлар, берсеннән берсе матур җырлар. Ә халык, халык рәхәтләнеп, ләззәтләнеп бу тамашаны карап утыра, дуслар. Нигә болай, нигә болай булды икән? Нигә генә сөю гөле сулды икән? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтемә? Нишләтергә газап булган мәхәббәтемә? Германиядән сәламнәр җибәрделәр. Латвиядән, Америкадан, Австралиядән җибәрделәр сәламнәр. А, Арабский Эмиратлардан бер абзый. Ой, бу бит бик бик зур шатлык. Шулай бит, хөрмәтле безнең тагы да әйтеп китәм инде телеканалыбызның генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы. Мин дә моны Инстаграм челтәрләрендә күреп бик шатландым. Менә бит безне бөтен дөньяда күрәләр. Шулай бит, Гөлназ, син шатмы безнең өчен? Мин нык шат. Шатлыгымны кая куерга белмим. Әйе. Әйдәгез әле бер шатланып, матур итеп Туган тел телеканалын котлап елмаек әле. Ура! Әле яңа гына чыгышларын тәмамлап, э, безнең янга чыктылар. Яраткан җырчыларыбыз Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Әхмәтова һәм популяр җырчы Илшат Яппаров яңа дуэт. Дуслар, сәлам сезгә. Сәлам барчагызга да. Сәлам, сәлам. Бик матур үзенчәлекле җыр. Әйдәгез әле шуның турында сөйләшеп китик әле. Моның аранжировкасы да миңа калса бик үзенчәлекле. Теге Һиндстан җырларына ошап китә, ошап тора. Шулай бит? Сез Шулай, шулай. Дөрес әйтәмме? Дөрес, дөрес, дөрес. Шулай итеп эшләргә. Гомумән, кем, ә кем, кемнең идеясы булды? Бу җырны ничек сайладыгыз? Нәрсәсенә карап сайладыгыз? Э, безгә ошады аның э, исеме Йөрәк. Бәләкәй генә сүз, ә күпме, ничек дип әйтим, э, шунда мәгънә. Йөрәк зур. Ошады. Э, һәм инде без э, бик күп җырларны яза безгә Рәүфә Нурмөхәммәтова. Без аңа ышанганбыз. Ул безгә нинди җыр ошый, нинди безгә кирәк, ул шундый стильдә яза. Ошатырлык итеп, йөрәккә ятырлык итеп яза ул э, Рәүфә Нурмөхәммәтова. Җырларны бергә сайлыйбыз, Аллага шөкер. Әле ничек дип әйтим, ошамаган җырларны җырлаган юк. Машинада китеп барабыз, җырлар тыңлыйбыз. Эх, менә Гүзәл, менә шундыйрак стильдә эшләсәк ничек булыр икән? Ә мондыйрак эшләсәк ничек булыр икән дип, әйеме? Кемнәр сүзләрен языр икән дип уйлыйбыз, уйлыйбыз да, и килеп чыга инде җырлар. Ә, сәхнәдә бергә сез, җырларны бергә тыңлыйсыз, машинада да бергә йөрисез. Күпләр сезне хәзер гаиләле дип уйлый башлады бит. Әйдәгез әле ачыклык кертик әле, дуслар, тамашачыларга. Сөйләп китегез әле. Юк инде, юк. 2007-дән бирле без бергә эшлибез бит. Шуңа 2007-дә үк бергә булыр идек алай булгач инде, әйеме? Конечно. Әйе, 2007-дән бирле Гүзәлнең группасында эшләдем, соңыннан үземнең концертлар белән киттек бит инде. Безнең Гүзәл концертта да әйтәбез без аны, безнең арада дуслык күпере, ничек әле? Иҗат күпере. Иҗат күпере. Һәм дә дуслык күпере. Һәм дуслык күпере. Дуслык, дуслык, дуслык. Ярый, ә без инде сезгә киләчәктә шулай дус булып, тагы да яңа-яңа матур җырлар тудырып, аларны хит дәрәҗәсенә җиткереп, уңышлы иҗат итүегезне телибез. Амин. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Син, син, син генә бит якыным мин, мин. Үлеп сине яратам, көне-төне мин бит син дип саташам. Сезнең каршыгызда, дуслар, талантлы иҗади гаилә Фәрзәлия һәм Денис Ибрагимовлар. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. 5 сәгать үтеп китте концертның азагы. Ничек үзегезне хис итәсез? О, дөрес әйтсәң, әзрәк арыттырды, но бу теге э, куану, куанычлы ару дисәң дә була, чөнки бу мондый зур грандиоз концертта катнашу үзенә бер бәхет. Әй, үзенә бер бәхет, теге и волнение бит инде ул. Дулкынландыргыч дигәндәй. Ә менә бүгенгесе көндә нинди теләкләр җиткерер идегез Туган тел телеканалына? Менә кайсы якка үзгәрүен телисез безнең каналның? Күбрәк, күбрәк тә, тагын да, тагын да күбрәк тамашачы телисебез килә. Әлбәттә, менә шундый күркәм, матур, зур тамашачыларны концертларга күбрәк җыярга, әлбәттә, күбрәк концертлар булсын. Чөнки мондый теге зур концертлар, мондый зур теге сборный концертлар ул тамашачы белән дә таныштыру яшь җырчыларны Һәм дә инде менә олы артистлар белән ул теге дуслаштыру дисәк тә дөресрәк булыр инде ул. Шуңа аларга тагын да, тагын да яңа үсешләр булсыннар, тагын да күп итеп тамашачылар булсыннар, Алла бирсә, иншалла, амин. Әй, туган тел беркайчан да сүнмәсен, сүрелмәсен, һәрчакта шулай итеп матур итеп балкып торсын. Әлбәттә инде мондый 10 еллык кына түгел, 100 еллык юбилей да булсын, Алла бирсә. Йөргәч юлда Армыйбыз без, армыйбыз. Хәерле, хәерле гомер туган телгә. Туган телебез, безнең татар телебез һәм дә шундый бай булып, тирән моңлы булып яшәсен иде. Иң дә изге теләкләрем һәм дә бүген Бәрәкат кичәсендә инде шундый дәвамнары, уңышлары, тамашачылары, җырчылары, моңнары яңгырап торсын иде, булсын иде. Татар халкы, татар моңы, җыры мәңге шиңмәсен иде, бетмәсен иде. Озын гомер, саулык һәм дә туган телдә эшләүче менә шул коллективка Азат Галинуровичның җитәкчелеге белән якты-якты бәхетләр, уңышлар, иҗади, иҗади тагын да зур ачышлар, җырчылар, моңнар телимен. Хуш исле чәчәкләр, матур җырлар һәм дә тамашачылардан алкышлар, көчле алкышлар телим. Һәм дә безләргә дә шунда килеп, күрешеп, җырлап яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Рәхмәтләр яусын. Дуслар, концерт тәмамланды. Э, һәм инде алып баручыларга да бер-ике сорау биреп китәсе килә. Земфира Байбулдин сезнең каршыгызда. Бүген ул Алмаз Мирзаянов белән концертны алып барды. Әле беренче тапкыр шулай бит, Земфира, Алмаз белән эшләвегез? Алмаз белән беренче тапкыр эшләнек, тавыш Ничек соң? Тавыш карлыкты. Но без живый, здоровый дип әйткән килә. Без тере, Аллага шөкер, исән-һау. Сәгать ничә әле? 12 бугай. 12. Ну, етелә башланык, уникелә тәмамланык. Безнең өчен был норма. Нормально, 5 сәгать. 5 сәгать кенә. 5 часов полет нормальный дигән кебек. Но, э, нимә әйткем килә? Тамашасы ихлас, шуңа күрә һәр артисты матур дип игълан итте килә, һәрбереһен мактагы килә, данлагы килә, һәрбер йырсы быга торышлы, шуңа күрә кемделер исем белән генә әйтеп сыгарып, э, вакыт тар бит әле, тамашасы ялкы, э, ялкты, артистлар күп дип кенә һәрбер йырсыны теге тиз-тиз генә игълан итеп сыгару ул безнеңгә ничектер кагылмай дип әйтәйек инде. Бәлки ундый алып баручылар бардыр, ләкин һәрвакыт менә Алмаз ысынлап та беренче тапкыр эшләһәк тә ул да шулай икән. Һәм э, һәрбер йырсыны мактагы килә. Һәм э, минем шундай холк, уларды менә тик мин генә шулай дип әйтергә тиеш кебек итеп сыгарырга өйрәнгәнмен. Һәм улар шуңа күнеккән, улар килеп һорайлар, Зөфәр, мин сиңрәк игълан итәһең дип һорарга күнеккән. Давай инде нормально реагируем дип әйтте. Һәм э, әйткем килә, тамашасы ихлас булганга ла сәхнәлә озаграк һөйләге килә, озаграк әйтке килә, озаграк басып торгы килә. Һәм Бәлки шугалар да озак микән, әллә йырсылар күп булганга озакмы? Бүген гомумән Икесе дә бардыр инде, Бүген Земфира. гомумән әйткәндә баш эшләмәй, но авыз ерык. Чөнки бүген бездә байрам. Биш сәгать дәвамында барган концерт тәмам, инде сәхнәдә җыештыру эшләре бара һәм монда монда безнең концертны оештыручы Гөлназ Фәхретдинова нишләптер үзе елмая, үзе арыган. Әйдә, мин дә синең кырыеңа утырыйм әле, Гөлназ. Хәлләр ничек? Иң беренче шул сорауны бирәсе килә. Хәлләр шәп. Аяклар гына бераз арыгандыр, шулай бит? Күпме чаптың, күпме мәшәкать булды синең өстеңдә, гомумән. Кайчан башланды бу әзерлек? За два месяца мы все начали. Сегодня все прошло по плану. Я счастливая, без перебоев. Зрители тоже счастливые. Мы угощали шампанским, мы угощали, дарили подарки всем. Очень подготовка была насыщенная, и все прошло на высшем уровне. Я счастлива. Әйе, мин дә Гөлназ э, әйтеп китергә кирәк. Никогда. Менә мин дә шулай әйтим дигән Гөлназ, э, күпме проектларны оештырасың, ә бүген синең йөзеңә карасаң, син бүген бик канәгать. Аллага шөкер, афәрин генә дип әйтәсе килә. Ә менә Гөлназ, э, шушындый проектларны оештыруда көче дә булырга кирәк, идейны да булырга кирәк. Гомумән, сиңа нәрсә ярдәм итә шушы проектларны башлап җибәреп, оештырып, менә шулай уздырып җибәрергә? Никаких особенных таких явлений со мной не происходит. Все на ходу придумываю. Не знаю, легко как-то все дается. Туган тел телеканалыбыз 10 яшең мөбарәк булсын! Инде киләчәктә сезне яраткан тамашачыларыбызны яңа сыйфатлы клиплар, матур грандиоз тамашалар, яхшы концертлар белән сезне куандырып яшәрбез дигән теләктә калабыз. Мин бүген тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина дусларым сезнең белән киләсе очрашуларыма тиклем сау булашам. Үзегезне саклагыз, барыбызга да сәламәтлек, күңел тынычлыгы, иминлек юлдаш булсын. Пока-пока.